Кемдер үз бәхетен сәламәт балаларында күрә, икенчеләр өчен ул җанның тартылган эштә. Өченчеләргә мал мөлкәт дан дәрәҗәдә. Гомумән, бәхет төшенчәсен һәркем үзенчә күзаллый. Бәхет безнең өчен миңа мәсәлән гаилә бәхете, балаларымның исән-имин булуы, анакларымның исән-имин булуы, шул туган тумышларымның дөньябызның тыныч булуы. Минем өчен бәхет, жан тынычлыгы, сәламәтлек. Бәхет балаларың, әти-әниләрең белән бергә. Илдә тынычлык булуы. Эшләгән хезмәтенә эшләгән кадәр акчасын түләсәләр. Менә бәхет. Бәхет минем өчен балаларым исән, оныкларым исән сау. Аллага шөкер, пенсияны вакытында биреп баралар. Җитеп бара. Оныкларымның җанында җигереп йөрүләре. Шушыларның рядом булулары, семьяның тигез булуы, илләрнең тыныч булуы. Менә безнең өчен бәхет шул. Бәхет ул минем гаиләмнең тулы булуы, балаларымның, тормыш иптәшемнең һәрвакыт сәламәт булуы, һәм инде үземнең дә сәламәт булуы. Гаиләдә күрәм мин бәхетне. Бәхет ул үземнең гаилә, балаларым өчен яшәү. Иртән уянгачтан иң беренче уяну бәхет. Уянгачтан торып баскачтан аякларым, кулларым җиреп китсә бәхет. Кухняда чәй кайнап утырса, ашарга әзерләүче хатыным булса бәхет. Чәй эчәргә утыргачтан синең арттан балаларың, әтиең, әниең торып чыгып, синең белән бергә чәй утырсалар, шуннан да улы бәхет дөньяда юк. Әйе, бу дөньяга һәркем бәхетле булыр өчен килә. Бәхет төшенчәсен дә һәркем үзенчә аңлый. Һәр кеше үзенчә бәхетле. Хәтта мин бәхетсез дигәне дә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.